Аксубай районының Яңа Дума авылы халкы да элек-электән мәгърифәткә, дингә тартылган. 20 гасыр башында биредә 3 мәхәллә эшләгән. 30 ел чамасы элек төзелгән яңа мәчет капиталь ремонттан соң кабат үз ишекләрен ачты. Мәчет яны территориясен җәйге матур эскәмияләр, зәңгәр чыршылар бези. Изге йортны кабат ачу бәйрәменә олысы кешесе җыелды. Башкалабыздан да мәртәбәле кунаклар килгән иде. Хайырлы сәгатьтә һәм игелек эшләр булсын. Халкыбызның үзенең рухи шушы күңел халәте белән без аны саклап, яклап, киләчәк буыннарга матур итеп, пөхтә итеп тапшырыйк әле. Мәчетләр, мәдрәсәләр, алар чиста чишмә сыман. Әгәр дә кеше чишмә янына килмәсә, тәһарәтләнмәсә, ул чиста була алмый. Мәчетне бу җәй дәвамында ремонтлаганнар. Изге эшкә 2 иганәче алынган. Аларга авыл кешеләр дә булышкан. Тәрәзәләр алыштырасы иде, түбән алыштырасы иде. Идәннәребез салкын, шулай дигәч, яра бер атнадан сезгә хәбәр итербез ди. Һәм инде бер атнадан соң менә 10 июль аенда, менә 20 елның 10 аенда башлап җибәрделәр ремонтыбызны. 30 ел чамасы элек салынган мәчетнең эчке дивары агач белән тышанган, идәнгә келәмнәр җәелгән, түшәм, тәрәзәләр, җылык системасы алыштырылган. Иганәчеләр, әниләре шушы авылдан булган Равил Кузуров белән Рәис Сөләйманов. Карантиннар вакытында иде гаиләдә шулай әлхәмдә хөрмәтле булган кардәшләребезнең Аллаһ каршында изге эш эшлигәле дип ниятләделәр кардәшләр. Аллаһына рәхмәт. Мәчеткә кешеләрнең күпләп йөрүен телибез, ди мөфти. Бу хәзер инде шундый матур мәчеттә уйлыйм, күп яшьләр мәчеткә тартылыр. Авылында мәчет басыру дигән нәрсә, менә аларга да зур рәхмәт. Мин бик бәхетле кешедер дип саныйбыз үзебезне. Яңа Дума авылында узган гасырның 30 елларында 3 мәхәллә гөрләп торган. Тик икесендә ут чыгып, янып беткәннәр, ә берсен саклап калганнар. Соңрак аның урынында кирпечтән яңасын төзиләр. Мәчетле авылның якты киләчәге бар. Фәнис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Аксубай районы.